Исәнмесез эфирда жұмға күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алға таба бір темалар турында. Чаллыда ягулык бәяләре артты. Белгечләр моны нәрсә белән аңлата, Гүзәл Шихапова ачыклады. Балалар өчен мәйданчыклар бар, әмма барлык шартларда тудырылмаган. Нәниләрнең ялы кызыклы һәм куркынычсыз булсын өчен нәрсә җитми? Мөслимәләрне матур итеп яулык ябарга бизәнергә өйрәттеләр. Әбүзәр мәчетендә хатын-кызлар өчен ифтар ашы узды. Чаллыда ягулык бәяләре арта. Бер атна эчендә кайбер станцияләрдә бензин 1 сумга, кайберләрендә 3 сумга артты. Бүген безнең иҗат төркеме берничә ягулык салу станциясында булды. 92нче бензинга иң кыйммәт бәя 41 сум 20 тиен. Берничә көн элек шул ук бензин 38 сум тирәсе иде. Бәяләр артуның сәбәбе нидә? Гүзәл Шихапова ачыклады. Бензин бәяләре кичә артты ди шәһәрдәшләр. Кайбер ягулык салу станцияларында 92нче бензин 41 сум 20 тиен тора. Ну это уже дороговато. Но говорят, все равно 50 идем рублям. Так что цены по городу везде практически одинаковые. Но дороговато, конечно. Если мы на нефти и, как говорится, бензин дорогой. Я привык в Москве заправлять, он дорого. Сюда домой приехал, ну как бы не очень ощутил. Вот. А так, да, где-то на рубля 4, по-моему, с осени поднял. Только сейчас заметил, что цены поднялись. Считаю, что дорого. За сколько сегодня заправляете? Да, это сколько было? 37 с копейками, по-моему, не ошибаюсь. Сегодня? 41,20. Кайберләрендә бәяләрнең артуы бик сизелмәй. Ялларда 92нче бензинның литры 38 сум 20 тиен булса, бүген 1 сумга артык. Дня 4 назад на 1 рубль повысилась цена. Біз нефть продуктлары белән тәэмин итүче оешмалар ассоциациясе җитәкчесе белән элемтәгә кирдек. Ирек Сөләйманов ягулык бәясе күпләп сату биржасында да артты ди. На бирже в Москве, там, где мы покупаем 92-й бензин, например, на 30% подорожал 92-й бензин. 95-й вырос на 23%, дизельное топливо выросло на 12%. А на заправках за это время, я не говорю, что должны также подниматься цены. То есть цены регулируются, на цены административно влияют. Поднялись всего лишь там, на процентов на 7, наверное, на 8. Просто существенно повысилась она на бирже. И она дорожает с каждым днем. Ассоциация вәкилләре кичә генә Россия премьер-министры Дмитрий Медведевка хат язган. Алар эчке базарда ягулык күләмен арттыруны, бәяләрне төшерүне сорый. Хатка Россия нефтчылар союзының 21 вәкиле кул куйган. Ирек Сөләйманов аңлатуынча, ягулык сатучылар үзләре дә бәяләр артуын теләми, әмма бу очракта мәсьәләне чишүнең башка юлы юк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Көннәр җылыткач балалар өйдә утырырга теләми, тизрәк мәйданчыкта ял итәселәр килә. Чисталык, тәртип һәм куркынычсызлык балалар ял итә торган урыннарның төп шартлары. Шәһәр балалар мәйданчыкларында мондый шартлар тудырылганмы? Мәрьям Файрушина берничә мәйданчыкны күзәтеп кайтты. 12-11 йортындагы балалар мәйданчыгына яңа ком алып килгәннәр. Мәхәллә идарә итүче компания хезмәткәрләре аны комлыкка бушатты, ә калган өлешен уен корылмалары астына сипте. Бу мәйданчыкны шәһәрдәге үрнәк урын дип атап була. Монда безнең бик чиста, дворниклар әйбәт эшлиләр. Детский площадкалар тоже в хорошем состоянии дип әйтим мин инде. Монда чиста, җыштыралар, балалар күп була монда, кичләрен күп уйныйлар. 42-10 адресы буенча урнашкан балалар мәйданчыгы беренче карашка куркынычсыз сыман. Тик биредә зур асфальт кисәкләре ята, тротуар юлындагы плитәләр таушалган. Моннан тыш шәһәрдәшләр автомобиль йөртүчеләргә зарлана, машиналарны балалар мәйданчыгында калдыралар. С осени вот здесь все машины стоят вот здесь. Вот там здесь, вот здесь, кругом стоять. И никому это не надо. А здесь все заставлено. Здесь нет скорая помощь, никто не проедет вот здесь. 44-нче комплексның 20-2 йортында яшәүчеләр балалар мәйданчыгын уңайлы ди. Монда скамияләр күп, төрле уен корылмалары бар. Балалар мәйданчыгы ышый, чиста, плотно җыштыралар, әйбәт, песоклар әйбәт, бөтенесе әйбәт. Әмма әлеге мәйданчыкта да кимчелекләр бар. Агач төпләрен казып чыгарганнан соң чокырлар күмелмичә калган. Шәһәр балалар мәйданчыкларын карап чыккач, машина куярга урын җитмәү иң актуаль проблемаларның берсе дип нәтиҗә ясап була. Парковка урыннары җитмәү сәбәпле олылар да, балалар да интегә. Мәрьям Файрушина, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
21 май душанбе көне тире авырулары һәм венерология диспансерында бушлай меланоманы ачыклаячаклар. Меланома тәндә була торган яман шеш, ул булган миңнәрдән килеп чыга, яки яңа топлар барлыкка килә. Әлеге онкологик авыру төрле яшьтәге пациентларда очрый. Кайбер очракларда үлемгә китергә мөмкин, әмма вакытында ачыкланса дәвалап була. Шуңа күрә табиблар даими рәвештә белгечләрдә тикшерелеп торырга киңәш итә. Душанбе көне табиблар бушлай тикшерәчәк һәм консультация бирәчәк. Каждый год мы в день меланомы диагностируем 4, 5, 6 случаев онкологии. Вроде цифра небольшая, 4-5 случаев, но ведь это 4-5 спасенные жизни. Если есть сомнения, родинка это или меланома, мы рекомендуем обратиться к нам. Йоршылы педагогия университеты 8 яңа проект әзерли, алар барысы да білім беру системасына кагыла. Бүген республиканың педагогия хезмәткәрләре форумы узды. Белгечләр тәҗрибә уртаклашты, Татарстандагы білім беру системасын яхшырту турында сөйләште. Университетның актлар залында республикадан гына түгел, Мәскәүдән дә мөгаллимнәр килгән, алар үзара тәҗрибә уртаклашты. Именно вот сейчас в Москве приоритетно развитие института классного руководства. И сейчас классный руководитель является руководителем класса. У нас даже такая идеология, что классный руководитель – это директор класса и лидер педагогической команды. Вот это ноу-хау, с которым мы готовы делиться. Мондай форум педагогия университетында 7-нче тапкыр рәттән уза. Шәһәр һәм республика ярдәме белән төрле проектлар гамәлгә ашырылган. Мисал өчен төрле бәйгеләрдә катнашканда ярдәм күрсәтү, белем бирү системасында стандартларны үстерү һәм башкалар. Бүгенге форумга яңа проектлар тәкъдим ителде. Мы эти проекты сегодня озвучим, обсудим с директорами школ, педагогами. Хотели бы узнать их мнение об этих проектах. Соответственно, с помощью их мы планируем также эти проекты реализовывать в городе Набережные Челны. Киләчәктә әлеге проектларны гамәлгә ашырачаклар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстан Республикасы Диния нәзарәте һәм ДУМ-РТ Хадж Республикадагы рәсми хадж операторы бәйге игълан итә. Конкурста урта гомум белем бирү мәктәпләренең татар теле һәм әдәбияты укытучылары катнаша ала. Ул «Минем халкым, минем динем» дип исемләнгән. Конкурс яшь буынны укытуда һәм тәрбияләүдә татар телен, әдәбиятын һәм мәдәниятын саклап калу һәм өйрәнүдә укытучыларның казанышларын хуплап, аларны кызыксындыру өчен оештырыла. Бәйгедә җиңүчеләрне 2018 елда хаҗга юллама көтә. Бәйгенең мәҗбүри шартлары булып белгечлеге буенча кимендә 10 ел хезмәт стажы һәм көндәлек тормышта ислам дине нигезләренә таянып яшәү рәвеше алып бару тора. Ислам дине нигезләре буенча белемнәр конкурста тест форматында тикшереләчәк. Бәйгенең нәтиҗәләре буенча 30 җиңүче билгеләнәчәк. Конкурста катнашырга теләүчеләр гаризаларын 20 майга кадәр түбәндәге электрон диния нәзарәтенең электрон адресына җибәрә ала. Әзәп бистәсендәге Әбүзәр мәчетендә Чаллы мөслимәләр җәмгыяте тарафыннан оештырылган ифтар узды. Бергә кияүдә булмаган мөселман кызлары килде. Ифтар кичәсендә яшь кызларны тормышка әзерләү буенча лекция, бизәнү һәм яулык бәйләү буенча мастер-класс булды. Ифтарда Мәрьям Файрушина да булып кайтты. Эльза Садриева яшь мөслимәләрне дөрес итеп бизәнү һәм килешле итеп яулык бәйләү серләренә өйрәтте. Моннан тыш кызлар белән димче Гөлнур Сайфуллина гаилә корының үзенчәлекләре турында кызыклы лекция үткәрде. Яшьләр арасында кияүгә чыгып, никахлары нык булмаганлыкларын. Алар кияүгә чыгалар, ләкин тормышны дәвам итә алмыйлар. Бергә торып китә алмыйлар. Чөнки монда алар уйлар тормыш, ул менә кыз вакытта шушы хәтлек рәхәт һәм катлаусыз дип уйлыйлар. Ләкин тормыш юлы ул сикелтәле. Дәресләрдән соң мөслимәләр мул табын артына җыелып вәгазь тыңлады, Коръән сүрәләрен укыды. Аллаһу ахад, Аллаһу самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Биредә һәр көнне 20 кызга ифтар оештыру ният ителә. Ифтар кичәләрендә кызыклы әңгәмәләр, төрле очрашулар, мастер-класслар үткәрү планлаштырыла. Килергә теләүчеләр Әбүзәр мәчетенә мөрәҗәгать итә ала. Яшь кызларны әлеге ифтар мәҗлесләренә көтеп калабыз. Рамазан бәйрәме, Рамазан айы мүбәрәк булсын. Мәрьям Файрушина, Динар Султанов, яңалыклар.
Иртеге Рамазан айының 4-нче көне Чаллыда сәхәр ашау 1 сәгать 12 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 42 минутта башлана. Якшәмбе сәхәр ашау 1 сәгать 10 минутта, душәмбе 1 минутка иртәрәк тәмамлана. Авыз ачу якшәмбе 19:44, душәмбе 19:46 башлана. Исегездән чыгармагыз, ураза ул ашау ишүдән тыелу гына түгел, барлык начар сүзләрдән һәм гамәлләрдән тыелу. Фарыз ураза һәр бәлигъ үз акылында һәм сәламәтлеге булган һәр мөселман өстендә булган бурыч. Ул таң атканнан кояш баюга кадәр дәвам итә. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге гәмнәшулар, алдагы елларыгыз файдалы үтсен, сау булыгыз. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.